Коронавирус белән авырып сәламәтләнгән кешеләргә диспансерлаштыру узарга тәкъдим ителә. Чираттагы тикшеренү табибларга организмның гомуми хәлен ачыкларга, коронавирустан кабат өзелекмәскә булыша. Түбән Камада да әлеге мөһим процедурага зур игътибар ителә. Тән кысылу, ютәл, баш авырту ковидның иң ачык билгеләре. Түбән Кама поликлиникларында ковидтан саклану өчен тулы диспансерлаштыру үткәрәләр. Авыруны кичергән барлык кешеләргә тәкъдим итәләр. Өлкән яшьтәге кешеләргә әлеге процедура бигрәк тә кирәкле. Прежде всего упор делается на пациентов старше. Иң элек хроник авырулары булган 60 яшьтән өлкәнрәк пациентларга игътибар бирелә. Кагыйдә буларак, алар берничә хроник авырудан интегә. Вируслы үпкә ялкынсынуын да күпкә авыррак кичерәләр. Үзлегү куркынычы да ешрак очрый. Тирәнтен диспансерлаштыру 2 этапта уза. Башта рентген һәм кан анализы. Канның кислород белән туенуына, һава күләменә аерым игътибар бирелә. Тагын бер тикшеренү 6 минутлык йөрешкә тест. Шул ысул белән көчәйтелгән йөрәк тибешен, тын кысылу дәрәҗәсен ачыклыйлар. Шуннан соң пациентны икенче этапка тикшерүгә җибәрәләр. Аяк веналарын карыйлар, үпкәгә томография, йөрәккә УЗИ тикшеренүен ясыйлар. Диспансеризацию могут пройти все пациенты, которые перенесли вирусную пневмонию. Тәнтен диспансерлаштыруны вируслы пневмонияны җиңел, урта һәм авыр дәрәҗәдә кичергән барлык пациентлар узарга мөмкин. Моның өчен госпитальдә яисә амбулатор дәвалану мөһим түгел. Ягъни диспансерлаштыруны узарга теләгән барлык пациентларның да хокукы бар. Диспансерлаштыруны сәламәтләнгәч 2 айдан соң узарга мөмкин. Моңа дәүләт хезмәтләре порталы, хастаханә терминаллары һәм элемтә үзәге аша язылып була. Айзилә Батырханова, Анжелика Степанова, Булат Әбделманов, Татарстан яңалыклары.